Бойық ауыл тарихында бірінші мәртебе ватаны саклаучылар көнне багышлап матур фестиваль үткәрелде. Фермер Ирек Хамадишин инициативасы оештырылган бәйрәмне матур традицияга әйләндереп, алдагы елларда да дәвам итәргә уйлыйлар. Бездә семья белән җыелыштык. Монда инде бакалы якларыннан да, Мөслимнән да килделәр. Менә балалар да бик әйбәт итеп күңел ачалар. Шаналарда шуалар, атларда йөрдиләр, тауларда шуалар. Шуңа инде мондый бәйрәмне шастрак үткәрсәләр бик әйбәт булыр ия. Бойық авылында мондый матур чараларында үткәрелеп тора. Менә бүгенге көндә ватанны саклаучылар көнен үткәрәләр. Киләчәктә дә бу традиция дәвам итәр дип уйлап калабыз. Бик зур рәхмәт моны оештыручы кешеләргә. Тантаналы чарада катнашучыларны бәйрәм белән Бакалы районы Шик сакчылары командиры Сергей Такашов та тәбрик итте. Башкортстанның Шик буенда хезмәт иткән батыр кыю егетләре, райондашларыбыз килгән кунаклар белән фестивальдә рәхәтләнеп күңел ачты. Район үзешчәннәре кунакларга концерт номерлары бүләк итте. Авыл халкы исеменнән әйтәсем килә, без бик рәхмәтле. Ирек Хамадишинга ул шушы инициативаны хуплап, үзе бик тырышып, инде айдан артык әзерләнеп, халыкка шушындый матур чара үткәрде. Менә башка районнардан да, башка күрше Башкортстаннан һәм авылыбызның читтә китеп инде бүген гомерләрен читтә үткәргән авылдашларда күпләп кайткан шундый матур чара. Шуны шул фестивалендә балалар өчен таушу, җигүл атларда йөрү бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре булгандыр. Өлкәннәр аркан тартты, киез итек киеп йөгерде, өчәүләп чаңгыда да шуды. Итек белән футбол уйнау ике җенес вәкилләренә дә бик ошады. Уенда катнашкан бер генә кеше дә бүләксез калмады. Чарада катнашучылар самовар чәе, тәм-томнар, шашлык белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.